КМСС Кадырлы Дуслар. Здравствуйте, дорогие друзья. Я очень рад сегодня в эту прекрасную погоду здесь, в районном центре Уразовске, приветствовать вас и поздравить с федеральным Сабантуем. И очень важно, что эта страница сегодня начинается здесь, в Уразовске, с открытия памятника Рашиту Вагапову и Хайдару Бибикову. Bugün mana şuşa heykellerini aşıp biz özümüzün en көрнекле şahıslarımız Рашид Вагапов, Хайдар Бегишевni мәңгілік истәлектә калдырачакбыз. Ишеттіктә менә Хайдар Бегичевның памятнигын дип әйтим инде ачылуына Рашид Вагаповның памятниги ачылуга килдек. Чөнки biz аларның мәдәниятендә, аларның җырында үстек. Емне кешеләр концертта йырлыйлар. Танышырга манда бик күп халкы белән. Булар кешеләр белән күрешергә, сөйләшергә. Памятник Рашиду Вагапову и Хайдару Бигичеву открыт! Хәйкәл кую ул үз максат түгел. Без соңгы вакытта бик күп сөйләшәбез, милләтне саклап калу, милләтне үстерү. Әмма ләкин ул милләтне саклау үстерү теге лозунгтан гына тора алмый. Ул куру сүз белән генә хәл ителми. Ул конкрет эшләрдән тора. Менә шул бөек шәхесләр мисалында яшьләрне тәрбияләү, халык күңелендә горурлык уяту. Ул инде менә шул милләтне саклау, үстерү юлында конкрет эш. Яшьләрнең язылышу вакытларын без шунда планируем уздырырга. Ул беренчедән иң беренче әһәмиятле була. Менә шушындый концертларны без җыенабыз менә шушы хәйкәл янында уздырырга. Планнарыбыз күп, без аларны тормышка ашырырбыз дип уйлыйбыз. Алар бар да хәйкәл белән безнең җир, безнең истәлек белән Хайдар Рашид Вагапов, Хайдар Бегичев белән бәйләнгән булыр.